16 август көнне мөгаллимнәр Татарстан Республикасы рәисе катнашында үткән республика киңәшмәсендә катнашты. Онда Шәмәрдән Үсеш лицейның татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гөлсирә Мулласалихова Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләнде. Алдагы материалда әлеге укытучы турында тулырак сөйләрбез. Гөлназ Вахитова хәбәре. Аның өчен мәктәпкә илткән юл иң бәхетлесе. 31 ел эшләү дәверендә ул укытучы һөнәренең серенә тирәнтен төшенгән педагог. Мин эшкә килгән елларда төрле кыенлыклар да бар иде. Мәктәптә җылылык җитми, татар теле, әдәбияты дәресләре дә җитешми. Ләкин коллективта тырыш, алны-ялны белмичә эшләүче укытучылар миңа һәрвакыт ярдәм кулы суздылар. Тәҗрибә белән бергә белем килә. Коллегалары Гөлсирә Госмановна бар белгәнен яшь буынга да эчкерсез тапшыра ди. Но я знаю уже почти 24 года. Знаю ее как человека опытного, профессионала, мастера своего дела. Это человек, который отдается всей душой делу воспитания и делу обучения детей. Ежегодно в ее копилке победители республиканских и международных олимпиад. Быел гына да аның укучылары татар теле һәм әдәбияты буенча 9 республика, 3 халыкара олимпиаданың җиңүчеләре була. Фәнни-гамәли конференцияләрдә, төрле бәйгеләрдә дә призлы урыннар яулыйлар. Сәләтле һәм фәнне авыр үзләштерүче балалар белән аерым программалар төзеп эшли. Человек, который ни дня не стоит на месте. Во всех профессиональных конкурсах учитель принимает участие. Она многократный победитель республиканских грантов. Это учитель-эксперт, учитель-мастер, учитель-наставник. Она дважды победитель ПНПО, то есть приоритетного национального проекта образования. И в этом году она стала победителем гранта, который был учрежден для учителей, подготовивших победителей и призеров Международной олимпиады по татарскому родному языку. Учитель сделал очень много для развития родного языка в республике, поэтому недаром ее заслуги были замечены и отмечены на самом высоком уровне. Укучылар өчен дәреслек программа, укытучылар өчен методик ярдәмлекләр булдыруда да педагогның зур хезмәте нәтиҗәсе бар. Ул дәреслекләр белән Татарстанда гына түгел, Россиянең татарлар яши торган башка төбәкләрендә дә укыталар. Мәгариф өлкәсендә дә көннән-көн яңалыклар туып тора. Татар теле әдәбияты буенча программалар үзгәрә, дәреслекләр төзелә. 2014 елда минем үземә дә рус телле укучылар өчен әдәбият фәненнән укыту методик комплекты төзергә туры килде. Бу комплектка безнең 2 кисәктәге дәреслек, укытучылар өчен методик әсбаб, эш дәфтәре, CD-дисклар, программалар керә. Әлбәттә, дәреслекләрне төзү җиңел эш түгел, бик күп эзләнергә, бик күп йокысыз төннәр үткәрергә туры килде. Ләкин алар безнең барысы да уңышлы чыкты. Россия фәннәр академиясында безнең бу дәреслекләрне, программаларны яхшы дип таптылар һәм инде алар белән бүгенге көндә безнең мәктәпләрдә укыйлар. Россиянең татарлар яши торган төбәкләрендә бу дәреслекләр белән укыталар. Дәреслекләр әлбәттә җитми. Шул сәбәпле 2017 елда Мәгариф вакыт нәшрияты безнең дәреслекләрне яңадан бастырды. Дәреслекләр төзү тирән белем, сабырлык таләп итә. Гөлсирә Госмановна аны үзенең шәхси вакытында яза. Фәнни җитәкчеләре Казан Федераль университеты доценты Әлфия Мытыйгуллина һәм филология фәннәре кандидаты Рамил Ханнанов. Яңа дәреслекләрне төзүнең үзенчәлекләре шунда, монда инде төрле мәктәпләрдән алдынгы югары категориялы укытучылар җәлеп ителде. Алар Казан дәүләт университеты доцентлары белән бергәләп укытучылар дәреслек төзүдә булыштылар. Һәм инде мин 7нче сыйныфлар өчен дәреслек төзүдә катнаштым. Шулай ук 9нчы сыйныфлар өчен укыту методик комплектының укытучылар өчен методик әсбабын язуда катнаштым. Тумышы белән Арча районының Брәле авылы кызы якташы Мөхәммәд Мәхдиевнең иҗатын үз итә. Ул аның остазы, әтисенең төркемдәше дә әле. Бу лицейда Гөлсирә Мулласалихова җитәкчелегендә язучының музее эшләп килә. Мөхәммәд Мәхдиев исемендәге әдәби музей 2005 елда легендар шәхесебез Хәмзин Шәүкәт Әнвәр улы һәм татар теле укытучылары инициативасы белән ачылды. Мәхдиев
безнең мәктәптә 1987 елда очрашуда булган һәм Шәмәрдән мәктәбен Мәскәү, Ленинград университетларына тиңләгән. Әлбәттә инде музей өчен материал җыю эше бик озакка сузылды дип әйтик. Аның турында мәгълүматлар, очрашулар һәрдаим булып торды. Иң кадерле экспонатлар язучының гаиләсе бүләк иткән кул язмалары, каләме һәм әнисенең китаплары. Мөгаллимә даими эзләнүләр юлында. Балтач, Арча үзебезнең район буйлап даими экспедицияләр оештырып тора. Ул һәр вакыт эзләнүдә, халыкка белем, яңа мәгълүматлар ирештерү өстендә эшли. Мәгариф министрлыгы тарафыннан бирелгән мактау грамоталары, грантларда катнашып, 2011-2014 еллар аралыгында иң яхшы укытучы, 2016-2017 елларда эксперт, 2018 елда остаз номинацияләрендә җиңүе үзенең хезмәт җимеше. 2016 һәм 2022 елда ул Россиянең иң яхшы укытучысы исемлегенә кереп грант ала. Соңгы алган медале дә лаеклы рәвештә бирелә. Татар халкыбызның тарихын, аның гореф-гадәтләрен өйрәнү, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләү ул безнең төп бурычыбыз. Менә шушы юнәлештә эшләп килүче безнең мактауга лаеклы, зур ихтирамга лаеклы кешебез, ул безнең Гөлсирә Госмановна. Гөлсирә Госмановна бар яктан да талантлы кеше, алдына максат куйса, ул аны җиренә җиткерәчәк. Дөрестән дә Гөлсирә Госмановна һәм аның укыткан укучылары район күләмендә генә түгел, республика күләмендә бик күп төрле бәйгеләрдә катнашып, гел призлы алдынгы урыннар ала киләләр. Без алар белән чын күңелдән горурланабыз, шатланабыз алар өчен. Киләчәктә инде Гөлсирә Госмановна аларның укучыларына ныклы сәламәтлек, зурдан-зур уңышлар, оптимизм телибез. Гел шулай сөендереп, гел алдынгы максатларга, яңа максатларга ирешәләр дип көтәбез. Татар халкының киләчәге белем, мәдәният дәрәҗәсе һәм хәзерге буынны дөрес тәрбияләүдән тора. Мондый укытучы остазлар булганда, аның киләчәге дәвамлы булачак. Яхшы укытучы булу өчен иң беренче чиратта үз эшеңне яратырга кирәк. Балаларга шәхес итеп карарга кирәк. Бала күңеле ак кагаз, анда язылганнарны бетереп булмый. Һәм инде бала күңеленең бик нечкә икәнен, аның тиз яралануын онытмаска кирәк. Үз эшеңне яратып эшләгәндә генә зур уңышларга ирешеп була.